Шушы исемне әйтү белән кеше күңелендә никадәр җылы хисләр килә, нинди нурлы яктылык сирпелә. Бала чактан ук, әле әниебезнең муенына сарылып үскәндә ук без бу исемне шиксез ярату, гамсыз шатлык, ләззәтле куаныч белән әйтәбез. Инде еллар үтеп, үзебез дә олыгаеп килгәндә бу кадерле исем сагынуга, моң һәм сагышка төрелә. Бу олы исем безне гомеребез буена озата килә һәм мөгаен инде соңгы сулышыбызны алып ятканда да безнең сүнеп барган рухыбызга әни дигән мөкатдәс зат үзенең соңгы хәер фатихасы белән ниндидер бер җылылык бирәдер. Шундый җылы сүзләр белән башлаганнар үз котлау хатларын Башкортстан Республикасының Ишембай районы Ахмирова авылында туып үскән. Бүгенге көндә Саратов өлкәсе Балаково шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ханова Минзилә Муллабай кызы хөрмәтенә кызлары Сония һәм Илмира, яраткан тормыш иптәше Фәнис, кияве Алексей, оныклары Никита һәм Ваня. Кадерле тормыш иптәшем, хөрмәтле һәм якын кешем минем. Гомер буе рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насип итсен Аллаһ бергәлекне гомер кышларына кергәндә. Санама син узган елларыңны, картаерга сәбәп эзләмә. Салса салсын гомер мизгелләре җыерчыгын якты йөзеңә. Яшьлек кенә түгел, гомер үтә, тик шулай да әле ашыкма. 100-гә кадәр яшәп, 100-гә кадәр гашыйк булып яшә тормышка. Бүген безнең иң якын кешебезнең, иң сөекле җан иябезнең туган көне. Безгә килгәндә әниебез безнең өчен иң кадерле, иң олуг һәм якын кешеләрнең берсе була алды. Рәхмәт тырыш булганың, бик авыр вакытларда сынмаганың, сыгылмаганың өчен, сабыр булганың, мәрхәмәтле, игелекле булганың өчен. Бу дөньяда 2 кояш бар, берсе күктә, ә берсе безнең әниебез. Һәр вакыт ярдәм кулын сузучы, һәр вакыт нәрсә генә эшләсәк тә сине аңларга тырышучы, һәр вакыт киңәше белән булышучы, еракка киткәч күз яшьләрен сөртә-сөртә көтеп торучы. Әйе, ул безнең әниебез. Без гомер буе күпме генә тырышсак та әнкәй алдында барыбер бурычлы булып кала бирәбез. Чөнки безнең тормышыбызда ана хакы бик зур. Һәм без гомеребезнең актык минутларына кадәр ана хакын онытмаска тиешбез. Көннәрен дә безнең өчен йокламыйча үткәрүче, авырганда терелтүче, барлык ниятләребезне аклап торучы. Һәр вакыт нинди халәттә булуыбызга карамастан безнең кабул итүче, әлбәттә син әнкәебез. Ничек бар син, шулай кабул итәр, ярдәм итәр авыр вакытта, каршы алыр һәр чак кочак җәеп, газиз әнкәң барын онытма. Дуслар сата кайчак, туган ташлый, сөйгән кешен китә калдырып, әни генә гел яныңда кала, көтәр сине күзен талдырып. Әни яратуы иң көчлесе, әни мәхәббәте нык бит ул. Бу дөньяда әнидән дә газиз, кадерлерәк кеше юк бит ул. Хөрмәтле Минзилә Муллабаевна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма,
Үткән yılların barında izlegen tapkan Алтын kulların sikeltesiz bulmagandır Үткән yılların үзең әйбәт булгач менә Бик күпе дусларың Туган көндә зурлыйбыз Чын күңелдән котлыйбыз Үтә гомер кыскара дип моңайма Мәңге яшь бул картайма Бүгенгедәй гел елмайсын Нурлы йөзләрең бәхетләр сирпеп карасын Һәр чак күзләрең туган көннәр кабатлансын Тагын да теләкләрне кабул